Район мәдәният йорты фойесында кул эшләреннән бик матур күргәзмә оештырылган иде. Чиккән мендәрләр белән каршы алучы авылы күренеше дисеңме, яшел үләндә каз бәбкә саклап утыручы әби композициясе булсынмы, каз мамыгы һәм йоннары каурыйларыннан ясалган башка төр эшләнмәләр булсынмы, һәрберсе күз явын алырлык итеп эшләнгән иде. Худайның рәхмәте менә Мөслим җирлегендә узуы үзе бер саваплы күренеш, чөнки безнең бу юла Мөслим җирендә бөтен Рәсәй күләм казымасы бәйгесе булып уза, шуның кысаларында һәм бу эш безнең традицион рәвештә һәр елны уздырырга тиеш дигән фикердә торабыз. Укырга кергәннән бирле чигәм. Беренче класска кергәч тә, укый башлагач та мәктәпләрдә хезмәт дәресләре булды. Әтиәнием киергеләр ясап, күрүчүкләр ясап, шулар белән өйрәнеп үстем. Гармун моңына кушылып җырлый-җырлый уңган кызлар һәм апалар каз йолкыдылар. Мөслимлеләр бу чарада да сынатмады. Оешканлык белән эшләнгән күргәзмә, сыйлы табыннар бәйрәм күрке булды. Бәйрәмгә мәктәпләр, балалар бакчалары да ныклап әзерләнгән иде. Тукучылык өчен шимал булып, киндер һәм йон кулланылган. Әлеге шималны җеп хәленә китерү, төрле алымнар һәм ысуллар белән тормышка ашырылган. Бигрәк матур, таза була үскәннәр, йоннары, каурылары, мамыкларны беткәннәр. Авыл җирлекләре каз өмәсенә җирлек уңганнары әзерләгән тәм-томнар да алып килгәннәр иде. Рушуган, Боланлы, Бәләшбаш авыл җирлекләре кыш итеннән милли ризыклар тәкъдим итте. Чара төрле номинацияләрдә җиңү яулаучыларны бүләкләү белән үрелеп барды. Мөслим районында шуның кадәр күп оста куллы хатын-кызларыбыз, шуның кадәр күп матурлыкны күрә белүче, аны башкаларга тапшыра белүче хатын-кызларыбыз менә безнең бу күргәзмәбез нәкъ шушыны чагылдыра. Шундый матур мендәрләрдән, шундый матур сөлгеләрдән, шундый матур җәймәләрдән менә искитмәле матур күргәзмәбез бар. Бу күргәзмәне әзерләгән вакытта безгә шуның кадәр рәхәт булды, шуның кадәр матур. Каз өмәсенең шулай зурлап үткәрелүен минем беренче тапкыр күрүем һәм шушындый зур чарада тәүге тапкыр катнашуым һәм шушы чараның Мөслим районында үтүе минем өчен бик әһәмиятле һәм бик мәгънәви фикергә ия дип әйтим инде бик затлы монда узу. Бөтен дөнья татар конгрессы оештырган каз өмәсе фестивале җиңүчеләре Бөтен дөнья татар конгрессының дипломнарын алды. Район күләмендә үткәрелгән каз өмәсе бәйгесендә җиңү яулаган авыл җирлекләренә район башкарма комитеты җитәкчесенең дипломнары һәм истәлекле бүләкләре тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.